Танылган татар шәхесләренең күмелү урыны җентекләп өйрәнелә. Айдар Ногмановның Яңа татар бистәсе зираты турында каталог белешмәсе дөнья күрде. Зиратлар туристларны җәлеп итә торган урын була аламы? Эфирда Таяну ноктасы тапшыруы, студиядә Алмаз Гафиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Әгәр дә килешмәсәгез, беләсез инде, кызыл төймәгә басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Яңа татар бистәсе нинди урын ул? Ильяс хәзрәт, менә аңлатып китсәгез иде тамашачыларга, бәлки белмәүчеләр дә бардыр. Нинди урын ул һәм нәрсәләр белән бәйле ул, нинди тарихи вакыйгалар белән бәйле? Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Әлбәттә, беренчедән рәхмәт әйтәсе килә менә шушындый саллы китапның дөнья күргәненә, чөнки ул бик кирәкле иде, әлеге хәтлек андый мәгълүматлы китапларыбыз әз иде. Вәләкин дә менә бу яңа бистәдәге татар зиратына килгән вакытыбызда ул тарихи бик бай, эчтәлекле урын, үзе 26 гектар ярым тәшкил иткән мәйданчыкны ала ул. Анда безнең бик күп шундый танылган шәхесләребез урын дәфен кылынган. Бигрәк тә менә без инде Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсә 1998 елдан бирле үзебезнең шәкертләребез, остазларыбыз белән яз башыннан йөри башлыйбыз инде без анда. Әйе, остазларның кадерен бел, остазларның каберен бел, бел дигән исем астында анда урын алган хәзрәтләребезне барлау. Инде менә ул гына түгел, дөньялыкта яшәп, шушында хезмәт иткән җәмәгать эшлекләре булсынмы, язучылар булсынмы, галимнәр булсынмы, анда бик күп шундый шәхесләр урын алган. Мин әйтер идем, ул изге урыннардан анда баргач кешегә уйлана торган шундый бер мәйдан, диде. Без инде менә үзебезнең мәдрәсә әһелләре белән шундый ук юл күрсәтмәсен дә көйләдек. Анда 200 гә якын шәхес кергән. Әйе, инкыйлабка хәтлек имамнар булып эшләгән мөдәррисләр, галимнәр, әйе, хафизлар, менә аларның исемлекләрен барлау белән шөгыльләнеп һәм аларның каберләрен бүгенгесе көндә дә торгызу эшләрен алып барабыз. Шуның өчен бу эшләребез хәерле булсын дип, әйе, без үзебезнең дини күзлектән чыгып әйткән вакытыбызда ул бик кадерле урыннарның берсе безнең татар халкы өчен. Һәм без тапшыруларның берсендә Татарстандагы зиратлар турында, аларны өйрәнелү дәрәҗәсе турында инде сөйләшә башлаган идек. Айдар әфәнде, әгәр дә аңлашыла, әйе, татар авыллары бөтен Россиядә генә түгел, инде безнең илдән читтә дә бар, алар өйрәнелә. Ләкин менә мондый тарихи яктан әһәмиятле урыннарны өйрәнү нәрсә өчен кирәк ул? Һәм менә мондый җыентыкларның әһәмияте турында да әйтеп китсәгез иде. Ул беренчедән ул безнең мирасыбыз, мирасыбызны барларга кирәк. Кайда гына булмасын, татарлар яшәгән һәр җирдә, һәр төбәктә алар бар һәм аларны менә шулай эзләп, табып, аларны ачыкларга кирәк. Һәм инде икенчедән алар инде безгә тарихи фактлар бирәләр, тарихны ачарга ярдәм итәләр. Шулай ук шәхеснең кайчан вафат булганын, кайчан туганын белә алабыз, нәрсә белән шөгыльләнгәнен, нинди профессия иясе булган, нинди титулга титул аңа кагылган, барысын да менә шуны ачыклап була. Менә күргән күрәбез бит, тарихта күп шәхесләрнең без әле вафат булган елларын да белмибез. Ул метрикаларда да әле ул заманда булмаган була, мәсәлән, 19 гасырны алсак, аннан иртәрәк чорларны алсак. Һәм менә бу кабер ташлары инде аларны ачыкларга ярдәм итә. Һәм китапны тамашачыларга тәкъдим итик әле, күрсәтеп алыйк аны. Әйе. Менә шушы китап бит инде ул. Менә шушы китап Яңа татар. Ул менә күптән түгел, күптән түгел генә табадан төште. Аның төзүчесе Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге тарих институтында эшли Айдар Илсур улы Ногманов. Монда бу китапта фәкать менә мәшһүр шәхесләргә куелган истәлекләр генә кертелде. Алар барлагач, барлыгы 700 дән артык килеп чыкты. Һәм шуларга өстәп инде анда без ачыклаган 60 борынгы кабер ташы да кертелде. Чөнки алар да инде тарихта тирән эз калдырган шәхесләр иде. Әйе, кабер ташлары турында әле без аерым сөйләшербез. Искәндәр әфәнде, менә шәхесләр дип әйттеләр. Монда тарихы бик кызыклы. Мин аны шулай ук укый башлаган идем, өйрәнергә кызганыч әле вакыт җитеп бетмәде, ләкин бәлки тапшырудан соң кызыксынырмын. Менә элегрәк нинди принцип буенча күмгәннәр анда? Һәм хәзер ул бит шулай ук хәзер танылган шәхесләрне дә бит әле кемнедер бәлки күмергәме, күммәскәме дигән сорау туарга мөмкин. Ә кем лаек анда күмелергә дигән сорау туа җәмәгатьчелектә. Менә нинди принцип сайланган элек һәм хәзер? Мин ерактанрак башлар идем, Алмаз. Күп, күп кеше белмидер, заманында мин студент вакытында минем җитәкчем Миркасыйм Госманов мине нәкъ шушы юнәлешкә кертеп җибәрмәкче иде. Һәм без аның белән экспедицияләргә йөргән вакытта мин кулымда фотоаппарат тотып, һәрбер авылда без кулъязмалар җыеп йөри идек. Һәрбер авылда зыяратка кереп, борынгырак ташларны фотога төшерә идем. Аннан шушы Яңа бистә зиратына кайткач, мин үзем беренче тапкыр барып 70 еллар ахырында әле студент чакта, 70 еллар, 70 Ул вакытта әле фотоаппаратлар хәзерге кебек түгел. Ул хәзерге фотоаппаратлар түгел әйме. Пленкага төшерәсең, аны үзең нитәсең, үзең эшкәртәсең, үзең фотоларын ясыйсың. Менә шул вакыттан бирле минем хәтердә калган ул безнең менә бу зиратта ул вакытта 70 еллар ахырында бик күп матур-матур бизәлгән ташлар күп иде. Ул вакытта бик күп иде. 19 йөзгә карый торган бигрәк тә, 20 йөз башына карый торган бигрәк тә. Хәзер барасың, ул ташларның күпчелеге юк. Анда төрле сәбәп аркасында шулай килеп чыккандыр инде алаймы. Теге кабер ул минемчә табигый күренеш инде, барыбер таш ул, я җиргә иңә ул, я ярылып төшә ул, ниндидер сәбәпләр аркасында аның язуы күренми башлый, аннан соң алып куялар, аның туганнары калмый ул кешенең, әйме күмелгән кешенең. Һәм менә хәзерге көндә менә бу китапның чыгуы, гомумән менә шушы каберлекләргә, кабер ташларына игътибар артуы минемчә бик зур күренеш. Ул безнең үз тарихыбызга мөнәсәбәтне күрсәтә торган бер фактор. Үзебезнең үз-үзебезне ихтирам итүне күрсәткече. Һәм менә бу зиратта инде әлбәттә, ул мин аны әйтмәс идем, ниндидер принцип бар дип, кемне күмәргә, кемне күммәскә. Хәзерге көндә анда уйлап карасаң, рөхсәт тә ителми шикелле, ләкин барыбер инде ниндидер күренекле шәхес булса, галимме ул, ниндидер актермы, урын табыла. Шул ук Миркасыйм Госмановны. Әйе, шул ук минем остазым Миркасыйм Госманов. Менә карап карасаң, инде безнең иң шундый зур һәм хөрмәткә лаек зират ул. Безнең шәхесләребез, иң күренекле шәхесләребез шунда җирләнгән. Һәм ни өчен моңа кадәр игътибар булмаган икән? Азат әфәнде, бәлки сез җавап бирерсез әлеге сорауга. Тикшерелмәгән һәм менә бу китап, бу белешмәнең чыгуы, ул кем өчен чыга? Менә кем файдалана ала аннан, кем өйрәнә ала һәм ниндирәк хезмәт куела? Бу бит инде бер көнлек кенә эш түгел. Монда чыннан да элеккеге ниндидер архив материалларын файдалана, бәлки Искәндәр әфәнде төшергән фотоларын да файдаланырга туры килмәдеме? Әйе, хәзерге вакытта төрле оешмалар шөгыльләнә, шул исәптән безнең институты, тел әдәбияты институты шул ук мәсьәлә белән шөгыльләнә. Элек без әле генә Советлар Союзы җимерелде, җимерелгә ничә ел үтте бит әле. Без һаман әле һаман шул совет мирасы белән яшибез инде. Совет вакытында ул тема бик катлаулы иде тема, чөнки ул ислам дине белән бәйле тема һәм башка-башка сәбәпләр. Бу беренчедән, икенчедән безнең татар халкыбызның төрле гореф-гадәтләре бар, курку, шик-шөбһәләр. Гомумән бу темага карау ничектер игътибар гына җитми, гомумән куркып карыйлар, куркып карый безнең халык. Шуңа күрә инде хәзерге вакытта да барсан әйтик шул авыл зиратларына җимерек хәлдә яталар. Чөнки халык курка кереп керергә, чистартырга курка, төрле гореф-гадәт бар әлегә кадәр саклана. Яһүдләрдә мәсәлән андый мәсьәлә юк. Яһүдләр менә бәлки аны үрнәк итеп алырга кирәктер, менә бу виртуаль зиратлар. Бер дә курыкмаска кирәк. Алар интернетта булдыралар да, менә шул виртуаль зиратны төрле-төрле мәшһүр кешеләре турында мәгълүмат алырга була. Безгә дә курыкмаска кирәк. Менә шул китап хәзер чыкты, бик зур, зур вакыйга бу. Әлбәттә, зур вакыйга. Менә аны бәлки электрон версиясендә эшләргә кирәк, интернетка чыгарга кирәк. Халык белсен, туганнары, варислары бәлки бар бу кешеләрнең. Алар белсеннәр. Чөнки бөтенләй халык безгә кызыксынмый дип әйтә алмыйм, кызыксыналар. Хәтта теге урыслашып беткән варислары да бар, алар да кызыксына, татарча белмәсә дә. Ә ни өчен юк, Рифат, бәлки син җавап бирерсең? Менә ни өчен мондый китаплар юк һәм ни өчен бу эшкә бик ниндидер сирәк очракта гына алыналар? Бу бит инде әллә нигә бер, шул ук 100 елга бер чыкса чыга дип әйтсәк тә була мондый китапларны. Танылган шәхесләр бар, каберләрне өйрәнергә кешеләр бар махсус, инде шул юнәлеш буенча фәнни эшләр дә яклана. Менә ни өчен бу эш башкарылмый бездә? Мин инде монда киресенчә карар идем. Ниһаять бу эш башланды дип. Чөнки менә мондый китап чыккан һәм бу безнең тарих өчен бик кирәк. Чынлап та менә әйтүләренчә, без үзебезнең тарихыбызны шуның белән билгелибез, кабер ташлары белән. Һәм кабер ташлары алар алар турында ник сирәк языла, чөнки үзебез дә сирәгрәк йөрибез бугай. Без инде әнә әйтте бит Азат әфәнде, без баргач ниндидер ырым-шырымнар бар, нәрсәгәдер куркалар дип. Чынлап та бу ниндидер курку, ләкин ул курку киресенчә анда барсак, без тынычланыр идек. Менә ул каберстанга, гомумән, зиратка кергәндә, ничектер бөтенләй тынычланып каласың, бөтен дөнья туктаган. Без бит инде менә монда ыгы-зыгыда яшибез, ә киресенчә безгә зиратка барып, үзебезнең әби-бабайларыбызны, Һич булмаса, шунда барып үлемне искә төшерү дә ул безнең өчен бик зур файда. Һәм зиратка мөнәсәбәт тә бар бит әле. Мин игътибар иткән бар шул ук авыл җирлекләрендә, анда барыбер мөнәсәбәт өмәләр уздыралар. Анда кадер ничектер зуррак. Айрат, ә менә Казанда җитәм бу, һәм менә Искәндәр әфәнде әйтте бит әле, кайберләренең туганнары да юк дип. Авылларда, мәсәлән, әгәр дә синең туганың булмаса да, син шул ук каберен чистартып торасың анда, инде карап торасың, аны саклап торасың. Ә Казанда моны башкарып буламы һәм шундыйрак масштабларда шундый эш башкару реаль Кызганычка күренешме? каршы, менә бу зиратта күп кенә каберләрнең халәте бик начар хәлдә һәм чынлап та кабер ташлар аунап ята. Менә монда галимнәр оялалар әйтергә, алар күпме зиратны йөреп чыктылар һәм еш очракта инде менә кабер таш өстеннән барырга туры килә. Һәм әйтергә кирәк, бу Яңа Бистә зираты, ул нәкъ Яңа Бистә зираты кебек барлыкка килгән. Аннан соң инде совет заманында 19 гасыр ахырында ул гомумән Казан татарларының төп, Казанда яшәүче татарларның төп зиратына әйләнгән. Аннан башка Казаныбызда тагын 4 билгеле зират урыны бар. Икесе инде бетте, икесе менә Айдар әфәнде аларны барлады. Бардия бистәсе һәм Бишбалта бистәсенең зиратлары иске. Кызганычка каршы туганнары чынлап та я башка шәһәрләргә китеп, яки нәселе киселеп, яки гомумән белмичә калып, һәм менә монда шундый проблема бар. Күп кенә нәсел дәвамчылары гарәп графикасын белмичә торып, берничә елдан соң каберстанга килеп, карап таба алмыйлар, аңлый алмыйлар. Бу кабер таш аларның гаиләләренә карыймы, юкмы? Андый проблема да бар. Һәм кызганычка каршы, әйе, чынлап та игътибарсызлык, үзләренең шәхси гаилә тарихына игътибарсызлык ул да бар. Һәм тагын бер проблеманы әйтәсем килә, еш очракта артык игътибар да бар. Чөнки менә үземнең ерак бабама яхшы кабер таш ясыйм дигән яхшы теләктә алалар да иске тарихи кабер ташны сүтеп, аның өстенә яңа кабер ташны куялар. Һәм бу тарихи ядкәр була торып, алар еш очракта кеше моны аңламый. Бу тарихи ядкәр, нинди язулар анда, һәм язып куялар инде яңа хәрефләр, яңа алфавит белән. Менә аны булдырмас өчен безнең менә бу нәкъ Яңа бистәдәге Яңа бистәдәге зиратны мемориаль статус инде хәзер бар. Һәрбер менә мондый ташны аерым охранага бастырасы бар. Ә кабер ташлары югалу ул шулай ук тарихның онытылуына китермәсме? Моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну ноктасы тапшыруы, зиратлар турында инде сөйләшә башладык. Айдар әфәнде, менә чыннан да кабер ташлары югала дигән фикер яңгырады. Алар нәкъ менә тарихыбызның ниндидер бер өлешен алып китә дигән күренеш белән килешәсезме сез? Әйе, шулай. Менә безгә хәтле эшләгән белгечләр, мәсәлән, мең сигез йөз өченче елга караган кабер ташы тапканнар менә шул Яңа Бистә зиратында. Без аны менә ике мең унҗиденче елда өйрәндек, ул ташны инде тапмадык. Күпме җентекләп тырыштык менә табарга, бер ташны да калдырмыйча карап бардык, юк инде ул. Һәм анда иң борынгы таш хәзер мең сигез йөз унөченче елга карый. Ул Йосыф Бикбау улына куелган. Ул ташта инде менә лайк янына, бер як янына яткан, шундый хәлдә һәм аның инде кырые җимерелгән. Ул һаман унҗиденче елда ничек ята, һаман шул килеш ята. Бәхеткә каршы аның өч ягында да чардуган куелган һәм анда беркем керми. Шундый бер зонада калган ул. Шуңа күрә генә ул әле Сакланган. саклана. Ягъни менә бер шундый чардуганнар саклап тора аны. Хәтта аны менә ул бастырып куярга тырышкан, аны бастырып та куеп булмый. Чардуганнар комачау итә. Һәм менә югалган саен инде без тарихыбызны югалтабыз. Мәсәлән, менә безнең атаклы мәшһүр бай булган Ибраһим Юнусов. Аны барыбыз беләбез бит инде. Аның кабер ташының менә кырыйлатып җимереп төшкән бер кырые. Һәм инде аның икенче кырые да тиздән җимерелергә мөмкин. Һәм менә бу Ибраһим Юнусов ул зур шәхес, аның менә кайчан вафат булган елы да язылган. Шулай ук менә Сайдашевлар барысы да бар. Менә хәтта галимнәр ялгышалар, кайвакыт вафат елын бу вакытта дип куялар дата, ә менә кабер ташында бөтенләй башка дата күренә. Һәм менә бу да ярдәм итә төгәлрәк Аны язарга. Бу мәгълүматлар китапта урын алгандыр бит инде. Юк, монда борынгы кабер ташлары тик шәхесләр турында гына. Әйе, монда борынгы ташлар кермәде, 60 гына керде. Ә менә 1500 борынгы кабер ташы кергән китап ул ансы инде әзерләнде һәм инде Алла боерса ансы чыгар дип өметләнәбез. Әйе, эшенең башы бар икән, аның дөрестән дә дәвам булыр. Ильяс хәзрәт, әйе. Менә монда шунага киңрәк алырга кирәк дигән фикер, чөнки менә 19 гасырның ахырында бит инде Мөхәммәтҗан хәзрәт Галиевлар тарафыннан алар бит инде попечитель булганнар. Ул инде Гордумада да үзенең депутатлык буларак та шушы ниләрне попечитель астында тоткан. Аның бит инде менә җавап ала торган. Ул бүгенгесе көндә бик кирәк әйберләрнең берсе. Әйтергә кирәк, ул мәдәният министрлыгы белән берлектә. Шул ук вакытта хәзер менә президент каршында телләрне саклау комитеты бик яхшы гына эшли. Шул ук дин әһелләре керергә мөмкин. Әйе, Горзеленхоз керергә. Менә бу команда булмыйча анда саклау мәсьәләсе бик сай булачак инде. Анар тагын бер теманы күтәрергә мәҗбүрбез. Ильяс хәзрәт, менә кайбер илләрдә зиратлар нәкъ менә музей ролен үти дип әйтәләр. Һәм бездә дә андый фикерләр яңгырады. Зиратта экскурсияләр үткәрергә, шул ук туристларны күбрәк җәлеп итү максатыннан дип. Менә дин рөхсәт итәме моны? Һәм шул ук каберләр өстендә, мәсәлән, йөрергә рөхсәт бармы? Ул каберлек бит инде, менә монда да әйтелеп китте, ул килгәч кешене уйландыра торган мәйдан. Кеше бөтен дөнья мәшәкатеннән килә, анда ул икенче кеше булып кайтырга тиеш. Әлбәттә, менә сез әйткәндәй килеп, анда күңел ача торган чара, я булманда хакылдашып, ниндидер киемнәрең туры килмәгән килеш керәсең икән, ул үзеңә оят булырга тиеш. Бу мәсьәләдә менә берничә ел элек шундый ук олуг шәхесләребездән бер вакытны Шиһабетдин Мәрҗанинең инде менә шушы без китап чыгарганнан соң анда кая күмелгәне турында мәгълүмат биргәч, ул әйтә, Мәрҗани монда күмелгәнмени ди. Ну, әйтәм, моны кычкырып әйтмә инде дим. Ничек инде син белмисең бу хакта, Мәрҗанинең кая? Хәтта менә бу китап кеше кулына керсә, анда белерләр иде безнең шәхесләребез кая урын алган, кая дәфен кылынган. Адәм баласының туганын без беләбез, ә кая ул урын алган? Кызганычка каршы безнең бит әле каберләре булмаган ул. Хади Атласилар булсын, Кәрим Тинчуриннар булсын, аларның бит әле каберләре юк. Аларны ничек безгә эзләргә? Менә бит буларның каберләре бар икән, без анда аларны табырга тиешбез. Бигрәк тә менә монда тагын да аерым рәхмәт әйтәсе килә Айдар кардәшебезгә. Менә без үзебез эзләнү эшләрен алып барганда да ул бер көнлек кенә эш түгел. Ул туристлар менә килде дә карап кына китте түгел, анда бөтен мөмкинчелекне тудырырга кирәк, әйе. Халык белән эшли ала торган маршрутны булдырырга кирәк. Аннан гыйбрәтләнеп китә торган иттерергә, дога кыла торган иттерергә һәм үзләре тынычланып китә торган тәртипне күздә тотарга дип. Мөмкин эшме бу, Искәндәр әфәнде? Кайбер кешеләр менә чыннан да ниндидер киртәләрне аңламыйча ярый. Мәсәлән, безнең халык анда, безнең диндә булган кешеләр әле аңларга мөмкиндер аны. Ә шул ук туристлар алар фотога төшерергә килгән анда чыннан да ниндидер кызыклы детальләрне, шул ук кабер ташларына бәлки зыян да китермәс дигән куркыныч юкмы? Бик мөмкин. Менә исегезгә төшерегез, Мәскәүдә бик атаклы зиратлар бар. Новодевичий, Ваганьковский, анда бик зур, олы, бөтен кешегә билгеле булган шәхесләр җирләнгән. Һәм анда экскурсияләр оештырыла бит. Анда махсус гидлар акча эшләп йөриләр. Менә Высоцкий кабере, менә монда Андрей Миронов кабере, менә монда маршал Жуков кабере, менә Хрущев кабере дип әйм. Һәм ул үзенә күрә бер бизнеска әйләнгән. Менә мондый куркыныч бар. Андый нәрсә булырга тиеш түгел һичшиксез. Ул күңел ачу урыны түгел, чыннан да мин килешәм бу фикер белән, әйме. Ләкин шул ук вакытта ул гыйбрәтле урын бит, әйме. Ул кешене уйландыра торган урын. Ул теге тарихка кагылу шикелле бер урын. Анда бер менә ничектер акыллы рәвештә, һичшиксез анда, мәсәлән, яшьләрне китереп күрсәтеп, менә безнең монда олыларыбыз шушында җирләнгән дип күрсәтү, аңлату эшләре җитеп бетми. Бәлки кирәктер. Ә менә бу ырым-шырымнар дип әйттегез, Азат әфәнде, чыннан да ни өчен ул ырым-шырымнар һаман да бар икән әле? Аларга ышанырга кирәкме, юкмы? Һәм кем чыгара ул ырым-шырымнарны? Менә бит күпме тыелган моментлар бар һәм мин үзем дә хәтерлим, бала чакта зиратка кергәч моны эшләргә ярамый, тегене эшләргә. Бәлки әхлакый яктан кайберләре дөрестер дә аның, ләкин анда кайберләре бөтенләй башка сыймаслык әллә нинди ырым-шырымнар да бар. Менә каян чыга бу ырым-шырымнар? Кем чыгара аларны? Ну, бу кеше табигате белән бәйле инде. Кеше анда нинди система строй үзгәрә икән, социализмы, капитализмы, кеше үзгәрми. Кеше шул ук кеше кала. Аның төп ниләрен курку бар, әйтик, нәрсәдер анда күк күкри икән, курка барыбер ул. Әйтик, анда нидер коттедж эчендә утырса да, ул барыбер курка. Менә ул гадәти, ул табигый әйберләр. Ул шул табигатьтән килә торган әйберләр, шуңа күрә инде аны аңлатырга кирәк. Аны менә зиратларда ул бар, ул тәртипләр язылган, хәтта авыл зиратларында. Ничек нишләргә, ничек киенергә, нәрсә ярамый, нәрсә ярый. Менә кешеләр шул әйберне укып, шулай эшләргә тиешләр инде. Һәм без дин әһелләре инде күп аңлата инде. Бу мәҗүсилек, бу гореф-гадәт. Ул әйбергә игътибар итмәскә кирәк. Ләкин халыкның табигате үзгәрми, барыбер. Аны миңа калса инде тагын күбрәк аңлатырга кирәк инде. Һәм сез чит илләрдә дә йөрисез, менә чит илләрдә мөнәсәбәт башка төрлеме зиратларга? Әлбәттә, анда менә әле генә мин күрдем, Филадельфия шәһәрендә булдым, Америкада Бенджамин Франклин каберен күрдем. Үзем кермәдем нигә зиратка, ләкин бик матур эшләнгән барсы да, күпмедер бер никадәр түлисең анда, 10 доллармы, 5 доллармы, 15 доллар кешеләр керә, керәләр, ләкин бик матур гына йөриләр анда. Кычкырмыйча, нитмичә генә, гомумән тәртипле әйбер инде ул. Тәртипле, ләкин ул безнең, бәлки безнең культурага туры килми торган әйбердер. Чөнки безнең халык икенче төрле. Искәндәр әфәнде, Бер-ике сүз өстим әле менә Азатка ияреп, әйеме. Мин дә бит инде шактый күп йөргән кеше, әйеме. Ул зиратларны күрдем, чит илләрдә дә менә төрле мөнәсәбәтне күрергә була. Мәсәлән, Таҗикстанда булганым бар, әйеме. Таҗикстанда гади кешеләргә куелган каберләргә игътибар бөтенләй юк. Кешене күмделәр, аннан соң оныттылар. Бетте, китте шуның белән, әйеме. Анда бер төрлерәк мөнәсәбәт. Мин монда килеп Алмания турында сөйләмәсәм, килешмәс, әйеме. Чөнки Алманиянең тәҗрибәсен яхшы беләм бит. Менә алман зиратларына керәсең. Андагы тәртип, андагы тынычлык, андагы ничектер теге шул хәтле менә ул теге тәэсир итә торган шундый бер атмосфера тулдырылган. Һәм тәртип бозасы да килмидер анда. Һәм тәртип бозасы да килми. Гаҗәп ул. Менә ул музей шикелле. Менә без дә шундый нәрсәгә ирешә алсак. Тагын бер хәлне сөйлим инде, озакка сузылса да. Менә моннан бер 5 ел элек мин катнаштым бер шундый бер чарада. Дрезден шәһәренең зиратыннан Казанга Василий Энгельгардтның ниләрен кайтарды. Җәсәде булып чыга инде. Ул бик зур аның үзенең васыяте булган. Ул Беренче дөнья сугышы вакытында шунда вафат булган, аны монда кайтару мөмкинлек мөмкинлеге булмаган. Ул Казанда эшләгән, безнең астрономия лабораториясен, обсерваториясен оештырган шәхес. Һәм аның васыятен ниһаять үтәделәр. Казан университеты бу эшкә бик зур игътибар бирде. Һәм аны алып кайтуда мин катнаштым. Беләсезме, менә аннан соң мин ул зиратка бардым, бер елдан соң килдем. Аның каберен җимермәгәннәр. Җәсәде кайтарылды Казанга. Аны хәзер шул обсерватория территориясендә җирләделәр. Ләкин һәйкәле калды һәм шунда ук язылган. 2000 дә ничәнче ел булды, 16 елдамы, 17 елдамы, менә шушы урыннан Василий Базиль фон Энгельхартның җәсәде ул үзе теләгән буенча Казанга кайтарылды дип махсус итеп билге куелган. Менә ул мөнәсәбәт. Шул, бик кызыклы деталь чыннан да. Бездә дә ул бар, бездә дә ул бар, Василий Сталин кабере шулай эшләгәннәр. Әйтергә кирәк, менә бу зиратлар буенча йөрүләр ул мәдәни агарту экскурсия рәвешендә булырга мөмкин. Һәм менә безнең Татар яшьләре форумы булган чакта, меңләп делегат җыелган чакта без әкрен генә, матур гына бөтен мең делегатны безнең Яңа бистә зираты буенча йөрттек һәм һәрберсе өчен, күбесе өчен бу чынлап та гыйбарәт булды. Алар моны беренче тапкыр күреп, үзенә үзе өчен бик яхшы дәрес алдылар. Һәм монда килгән кайберләре яңадан бу зиратка килеп карыйлар аны һәм уйланалар чынлап та. Рифат, еллар узу белән зиратларга мөнәсәбәт үзгәрәме, син ничек уйлыйсың? Еллар узу белән минемчә зиратларга киресенчә кадер арта. Инде менә бит инде кабер күпме искерәк булган саен шулкадәр күбрәк безгә фикер бирә. Мәсәлән, мин үземнең авылда, авылыбызда инде 5нче буын бабамның каберен күреп, гел карап торам, гел игътибар итеп һәм андагы язуларны карыйсың да, әле бу кичә генә яшәгән кебек, әле бу исән шикелле һаман да менә шундый тәэсир бирә. Шуңа күрә минемчә каберләргә барырга кирәк һәм каберләр алар безнең өчен бик кадерле. Һәм аларга, аларда минемчә күбрәк мәгълүмат бирсәләр иде. Ильяс хәзрәт, нәтиҗә ясап әйтсәк, менә бу зиратларның тарихи, иҗтимагый, дини әһәмиятен билгеләүдә нәрсә таяну ноктасы булып тора? Әлбәттә, безнең тарих. Моны һәрберебез, без генә түгел, безнең балаларыбыз, оныкларыбыз бездән соң да аны сакларга тиешләр һәм гыйбрәтләнергә тиешләр, дога кылучылар булырга тиеш һәм ул без шуннан бәя бирә торган буларбыз, без кайсы милләттән икән. Зиратларга яхшы мөнәсәбәт ул безнең ата-бабаларыбызга хөрмәт дигәнне аңлата. Иң мөһиме шуны онытмасак иде. Исәнлектә күрешергә язсын.